Шаян ТВ кара, булырсың син шәп бала! Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр! Дөнья студиясендә бүген кунакта иң шәп балалар өчен, иң шәп каналны әзерләүдә, аны дөньяга чыгаруда үзеннән зур өлеш керткән кешеләрнең берсе, Шаян ТВ балалар каналының башкарма директоры, баш мөхәррире Рамилә Сәхәбетдинова. Исәнмесез, Рамилә! Хәерле көн, Энҗе! Хәерле көн, кадерле милләттәшләребез! Рамилә, менә бу әңгәмәбезне без, әйдәгез, иң зур яңалыктан башлап җибәрик әле. Ә инде иң зур яңалык ул, әлбәттә, Шаян ТВ каналының триколорга чыгуы, шулай бит? Әлбәттә, менә безнең иң зур яңалыгыбыз әле безгә 6 ай булды. Без эфирда 6 ай. Котлыйм алай булгач. Әйе, шушы көннәрдә безгә 6 ай булды һәм, әлбәттә, менә 12 апрель көнне, нәкъ космонавтика көнендә Без галәмгә чыктык, спутникка чыктык, триколорда. Хәзер безнең Шаян ТВ каналын без әлегә хәтле МТС, Таттелеком һәм шулай ук башка челтәрләрдә карый аладырыйк. Хәзер инде триколорда да карый алабыз. Аннары соң инде безнең тагын бер айдан соң тагын бер шәп яңалык көтә, ул НТВ плюс спутник челтәрендә без карый алабыз, иярчен каналда, Алла теләсә инде. Инде бит Шаян ТВ барлыкка килгәннән соң, әлбәттә, бөтен татар дөньясы дип әйтик, бу һич кенә дә бернинди арттыру түгел. Балалар аны карарга теләде. Күпләр аны карый алмады. Кемнәрдер шалтыратып, каян карарга, без аны берничек тә карый алмыйбыз дип әйттеләр. Менә хәзер бу мөмкинлекләр инде балаларга әлеге татар телендә әзерләнгән матур тапшыруларны карау мөмкинлеген бирә. Шулай да. Каян һәм ничек карарга? Дөресен әйтик, безнең Шаян ТВ каналын ишетеп беләләр, күреп беләләр Шаян ТВ каналы булган һәм безгә дә бик күп шалтыратулар булар, ничек карарга. Әлбәттә инде без онлайн безнең бара ул Шаян ТВ ру сайтында мөмкин табырга. Шулай ук безнең видеоархив безнең бар ул сайтта. Һәм алар шул тапшыруларны карый алалар. Мәсәлән, вакытында карый алмасалар инде, бу безнең чит ил өлкәдә яшәүче, чит илләрдә яшәүче татарларга кагыла. Алар әлегә Шаян ТВ ру сайты аркылы видеоархивтан гына карый алалар, карый алалар безнең тапшыруны. Ә Россия Федерациясе күләмендә инде безнең тапшыруларны Шаян ТВ ру сайтыннан карый алалар онлайн. Һәм әйтеп, әйтеп китәсем килә, ул МТС каналында, шулай ук Таттелеком каналында, Триколорда безнең Шаян ТВны карый алалар. Һәм менә без уникенче ноябрь көне, 2018 елның уникенче ноябрь көне безнең беркайчан да онытылмас. Бу көнне безнең Татарстан Республикасының Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов үзе килеп, үзенең идеясе белән ачылган һәм аның ярдәме белән ачылган каналны үзе төймәгә басып башлап җибәрде. Шул көннән бирле инде без бик эшлибез. Әлегә хәтле дә безнең ул канал ачылганчы да бик күп эшләр алып барды шушы балалар каналын ачу буенча. Һәм менә, әлбәттә инде, бу алты ай бик тиз үтеп тә киткән кебек тоела. Ләкин менә безнең төп максатыбыз, ул бит татар телен саклап калу, безнең татар телен популярлаштыру һәм иң мөхиме, безнең 24 сәгать дәвамында шушы Шаян ТВ каналы эфирда эшләп тора, татар мөхитен тудыру. Шушы канал аша без татар мөхитен тудырасыбыз килә, чөнки менә үзегез беләсез, балаларыбыз безнең күп кенә каналларны карыйлар хәзер, сайлап алу мөмкинлеге дә бар бит инде бик күп. Ләкин, мәсәлән, без балабызга ачып куябыз икән 24 сәгать дәвамында эшләүче Шаян ТВ каналын, ул, әлбәттә, үзеннән үзе тартылачак, чөнки анда алар яраткан мультфильмнарның тәрҗемәсе татар телендә тәрҗемә ителгән, сериаллар, тапшырулар бик күп инде. Балаларның аң, белем дәрәҗәсен үсә торган тапшырулар күп. Шулай ук безнең физик яктан, рухи яктан чыныктыра торган тапшырулар без әзерлибез. Һәм, әлбәттә инде, безнең төп максат, ул үзебезнең буыннар чылбырын югалтмаска иде. Дөресен әйтергә кирәк, соңгы араларда безнең буыннар чылбыры бераз сүнә башлады дип әйтсәм дә дөрес, чөнки безнең әби-бабайларыбыз татарча сөйләшә, әти-әниләр сөйләшә, ә менә урта буын инде балаларга бик сөйләшүче балалар юк бүгенге көндә, яшьләр, балалар әйе, арасында сөйләшүчеләр, сөйләшүчеләр әзрәк. Әзрәк, сирәк. Ләкин шуны әйтәсе килә, татар баласы, татар яше, ул шуның хәтле сәләтле балалар, әйме? Ул балалар безгә менә киләләр. Алар сәләтләрен бит инде җырлап биеп кенә түгел, мәдәниятыбызны саклап калалар, әлбәттә, җырлап биеп. Ләкин алар менә шундый төрле конкурсларда, төрле бәйгеләрдә, олимпиадаларда катнашалар, урыннар алалар һәм без менә аларны яктыртабыз. Һәм без менә бу бит безнең татар баласы, бу бит безнең татар яшьләре дип без горурланабыз. Татар баласын, татар яшьләрен күрсәтүдә Шаян ТВ зур роль уйный, әлхәмдүлилләһ, шөкер, бүгенге көндә. Шулай итеп без шатланып, канатланып эшлибез, чөнки безнең командабыз яшь, әйбәт, үзләре ТНВда үскән яшьләр. Равилә, сез шундый итеп сөйлисез, әйеме? Һәм читтән карап торган кешегә шундый җиңел генә теге әкияттәге кебек кенә кулыңны гына болгап җибәрәсең дә бер тапшыру барлыкка килә, кулыңны болгап җибәрәсең дә икенче тапшыру барлыкка килә кебек. Ә чынлыкта инде бу чынлап та бик зур хезмәт сораган һәм шул вакытта бик күп эш алып барылган канал. Иң мөхиме хәзер балалар студиясе, балалар каналының үз студиясе дә бар. Тапшырулар төшерү өчен мөмкинлекләр бар. Төрле мультфильмнар, төрле тапшырулар карау мөмкинлеге булган. Шул ук вакытта интернеттан күпме уеннар уйнау мөмкинлеге булган балалар өчен кызыктыра торган, кызыксындыра торган һәм аларны җәлеп итә торган тапшырулар кирәк. Әлбәттә, ул тапшыруларны кемнәрдер эшләргә тиеш. Кемнәр эшли? Әлбәттә, менә бу канал булганчы да безнең бик күп әзерлек эше алып барды. Ул ничә еллар дәвамында дип әйтсәк тә, бер дә ялгыш булмас. Үзебезнең Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясенең җитәкчесе Илшат Юныс улы Әминев җитәкчелегендә безнең махсус комиссия эшләде. Без менә безнең телевидениедә күп еллар эшләгән кешеләр белән барлык, бөтенебез бергә җыелып, аның концепциясен эшләдек. Шулай ук менә безнең педагогика фәннәре докторы, танылган академик Әнвәр Нуриәхмәт улы Хуҗиәхмәтов җитәкчелегендәге төрле галимнәр, язучылар, бөтенебез бергә эшләдек. Безнең аннары үзебезнең иҗтимагый совет бар бит инде, Шаян ТВның иҗтимагый киңәшмә, менә шул киңәшмәләр үткәреп, нинди тапшырулар кирәк, без балалар белән бит инде тыгыз элемтәдә, мин үзем телевидениедә 32 ел эшлим инде, һәм мин шуның, шуның белән бәхетлемен, мин бит балалар һәм яшьләр белән эшлим. Безнең үзебездән дә бик күп балалар һәм яшьләр үсеп чыкты һәм, әлбәттә, бу тапшыруларны әзерләүдә алар актив катнаштылар. Без төрле фокус-төркемнәр оештырдык, эшлә, һәрбер эшләгән тапшыруны, ларны балаларга күрсәттек, ошыймы аларга, юкмы. Аннары соң безнең психологик үзенчәлекләрне истә тотып, без аны өч төрле категориягә бүлдек. Ул ноль яшьтән алып җиде яшькә хәтле, җиде яшьтән алып 12 яшькә хәтле һәм 12 яшьтән алып 15 яшькә кадәр балаларга булган тапшыруларны без бүлеп чыктык категорияләргә. Һәм шуларга тапшыру әзерләдек. Мәсәлән, әле бала әле сөйләшә дә белми, карый гына, ләкин менә шушы караган, шушы мәгълүматны карап, ул үзенә мәгълүмат алырга тиеш. Менә безнең, мәсәлән, Кичке әкиятләр дигән тапшыруыбыз бар, әйме, кечкенә балалар өчен. Алар аны тыңлыйлар, әкиятләр карап үсәбез бит инде безнең. Аннары соң безнең Бергәләп өйрәник дигән проект бар, 7 яшьтән алып, әйме. Ул рус балаларына һәм русча сөйләшкән балаларга аша без рус телендә алып барабыз һәм татар телендә Татар телен өйрәтәбез аларга. Һәм аннары соң инде безнең менә Акыл батл дигән тапшыруыбыз бар балалар өчен, әйме, төрле интеллектуаль уеннар. Әлегә хәтле безнең Тамчы шоу дигән генә тапшыру бар иде. Аннары 11, 12 яшьтән башлап инде без инде аларга Уймак дигән спорт төрләрен үз эченә алган программа тәкъдим итәбез. Шулай ук безнең Яшьләр тукталышы дигән дә программабыз калды. Калеб дигән безнең тапшыруыбыз бар яңа. Без бик күп яңа тапшырулар ачтык. Менә шушы тапшырулар аша балаларга без үзебезнең татар булганлыгыбызны да күрсәтәсебез килә беренчедән һәм иң мөһиме бит әле ул балаларның әхлак тәрбиясе. Әхлак тәрбиясен дә җиткерергә тырышабыз. Рамилә, әйдә менә шушы урында әйтәләр бит теге 100 тапкыр ишеткәнче бер тапкыр күрүең яхшырак диеп. Менә сездә әзерләнә торган кайбер тапшыруларны кыскача гына өзекләрен карап китик әле. Әйе, әлбәттә, без сезнең хәзер игътибарга Кичке әкиятләр, Акыл батл проектын тәкъдим итәбез. Шулай ук Уймак проектын карап китсәк, бик әйбәт булыр иде. Сәлам, малайлар һәм кызлар. Кичке әкиятләр вакыты җитте. Бер әбинең ике әтәче булган. Берсе ак, берсе кара. Менә мин сиңа бер сорау бирәм. Әгәр дә шуңа дөрес җавап бирсәң, мин сиңа бүләкләр биреп өеңә кайтарып җибәрермен. Әгәр дә инде җавап бирә алмасаң, җазага тартачакмын. Бездә бүген ике бик кызыксынучан егет, Рөстәм һәм Айрат. Лиро-эпик төргә кергән жанр. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Сәлам, дустым! Эфирда Уймак тапшыруы. Командалар әзерме? Әзер! Әйдәгез әле тикшереп карыйк, сез күпме көч җыеп килдегез микән? Әйдәгез. Әйдә, әйдә. җавап биреп утыру, әлбәттә, бик җиңел ул. Рамилә, чынлап та, менә кызыклы тапшырулар, әле өзеген генә караганда да, инде ул тапшыруларның э, гади генә эшләнгән тапшырулар түгел, ә балаларга белем бирү өчен эшләнгән тапшыру икәнлеген аңлыйсың. Менә мондый тапшыруларны эшләр өчен, э, сез әйтәсез, үзебездә э, үскән хезмәткәрләр диеп, әйеме? Менә ул хезмәткәрләрнең бүгенге көндә алган тәҗрибәсе, аларның белеме җитәме бу тапшыруларны эшләүдә һәм ни дәрәҗәдә авырлыклар барлыкка килә һәм сез менә ул авырлыкларны ничек хәл итәргә тырышасыз? Әлбәттә инде, тапшырулар әзерләгәндә без бөтен бөтен әйберне дә белеп бетерә алмыйбыз. Без бик күп мәгълүмат алабыз балаларның үзләреннән, укытучылардан. Без, мәсәлән, Актаныш татар гимназиясе белән бергә эшлибез. Безнең күршедә генә бар икенче татар гимназиясе, алар белән дә бергәләп эшлибез. Аннары безнең бит сәләтле яшьләр бар, Сәләт оешмасы белән без бергә эшлибез. Шулай ук безнең иң күп ярдәмчеләр безнең Татарстан мәгариф министрлыгы, безнең менә үзебезнең Бөтендөнья татар конгрессы, алар белән без бергә эшлибез. Гөлназ Шәйхи безнең үзебезнең иҗтимагый советта үзе әгъзасы әгъза булып тора. Аннары соң безнең Әкият курчак театрыннан режиссерлар белән дә бергә эшлибез. Без бөтен кеше белән ачык, бөтен кеше безгә ярдәм итеп торабыз, диде. Без шундый шатландык инде, безнең күзебездән яшьләр килде. Без татар телендә тәрҗемә итергә мультфильмнарга алындык та, әмма безгә артистлар җитми. Һәм безгә алар күбесе үзләре шалтыраттылар. Без инде Мин бик рәхмәтлемен менә бу Камал театры артистларына, Тинчурин театры артистларына, әйме, Әкият курчак театрына. Алар бик рәхәтләнеп безгә, алар бит инде татар телендә дә бик яхшы беләләр һәм үзләренең аларның әйтелешләре дә бөтен яктан килгән кешеләр безгә ярдәм итеп торалар. Мин, әлбәттә, бу ярдәмне көттем һәм менә ул көткәннән дә күбрәк булып чыкты, шатлыклы булып чыкты. Бик күп галимнәр безгә шалтыраталар, язучылар безгә Әлбәттә, без аларга мөрәҗәгать итәбез күп очракта. Аннары безнең тәрҗемә буенча бик күп проблемалар бар. Менә шул проблемаларны хәл итүдә безгә инде шушы галимнәр дә булыштылар. Без Татарстан фәннәр академиясе белән дә эшлибез. Менә кайбер сүзләр бар шундый калька тәрҗемә, әйеме? Һәм, әлбәттә, колакны яра торган тәрҗемәләр бар. Аннары менә төрле шундый сүзләр бар рус теленнән алынган. Һәм аны тәрҗемә итеп булмый. Ни өчен беләсезме ул проблема туды? Чөнки без менә алабыз инглиз телендә балалар яратып карый торган тапшыруларны, ул бит инде рус теленә тәрҗемә ителенгән. Шул тәрҗемә ителенгән дә, ул дөрес тәрҗемә ителмәгән. Шуңа күрә безгә монда күбрәк уйларга, тәрҗемә өстендә. Тиз-тиз генә тәрҗемә ясадым дигән сүз түгел бит инде. Әле бит ул балалар да аңларлык булырга балалар да аңларлык булсын. Кайбер сүзләрнең тәрҗемәләре төрлечә-төрлечә бар. Мәсәлән, без аннары соң Болай дип уйладык, инглиз телендә ала башладык мультфильмнарны. Һәм безгә таптык без шундый инглиз теле укытучыларын. Турыдан-туры тәрҗемә. Шул инглиз теле укытучылары безгә тәрҗемә итәләр, турыдан-туры инглиздән. Без бит менә мультфильмнарны, әлбәттә, тәрҗемә иткәндә, аларның бит җырлары бар, бар һәрбер мультфильмның, әйме? Без шуны үзебез тәрҗемә итәбез. Без аны үзебезнең безнең Горький урамында урнашкан Болгар радиосында аларны Язабыз ул җырларны һәм ул җырлар хит булып китте балалар Күпме өчен. хезмәт, күпме Һәм хезмәт, әйе, Равилә. әлхәмдүлилләһ. Аннары менә безнең ни бар, э, сәяхәтче Дәрия бар, әйме, аның җыры бар шундый. Мин инде бик җырлый белмим, әлбәттә. Менә шул җырларны җырлап йөриләр. Балалар, кечкенәләр өчен бар, ләкин менә үсмерләр өчен хәзерге вакытта китаплар белән дә проблема, шулай ук э, төрле тапшырулар белән дә проблема. Сез бу проблеманы ничек хәл итәсез? Менә безнең психологик яктан шундый үзенчәлек бар, яшүсмерләрнең үзләренең фикерләре була, әйме, мин генә беләм, мин фәлән дигән шундый сүзләр бар бит инде, ул бит инде психология, аны берничә рәт тә килми. Менә алар өчен без алдык шундый парк, Галактика паркы дигән сериал, әйме. Алар бит инде яшүсмерләр ничек җәлеп итеп була телевизор карарга бүгенге көндә, әйме. Алар бит инде башка каналларда бик күп сериаллар һәм ул сериаллар төрлелеге белән дә бик күп. Ләкин менә алар безнең татар сериалларын хәзер карыйлар, әмма шушы сериаллар аша без үзебезгә җәлеп итәбез татар баласын, татар яшүсмерләрен инде. Әлбәттә инде тапшыруларыбыз да бар, ләкин менә бүгенге көндә балалар күбрәк яшүсмерләр сериаллар карыйлар. Алда бит инде тормыш кайный, үзләренчә алар шуннан үрнәк алалар дигән кебек. Э, мистер Фредди, әйтегез әле, сезнең галактика паркында килмешәкләр ничегрәк? 15 ел элек бу урында чын НЛО төшеп җимерелгән. Әнә тегендәге тимерне күрәсеңме? Әнә тегендә. Димәк, бу гайбәт түгел? Бу чын дөреслек. Барлык милләт вәкилләре белән дус, тату яшәү ул Татарстан яшьләренең иң матур сыйфаты. Шулай бит, Оливер? Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Сәлам, дуслар! Без бүген монда җыелабыз. Монда безнең бүген калеб тапшыруы булачак. Билләреннән кочсаң тирләтә шул. Бу иң әйбәт әңгәмә минем ТНВдагы. Безнең Калеб дигән тапшыруга яшүсмерләр чакырабыз, әйме? Һәм анда иң төп герой ул безнең яшь кеше, Үзен үк күрсәткән һәм күп кенә дөнья күләм танылган яшьләр бар бездә, әйме? Мәсәлән, Нурбәк Батулланы алыйк, әйме? Аннары соң безнең үзебезнең менә шагыйрәбез бар, Йолдыз Миңнуллина. Алар бит инде татар дөньясында танылган шәхесләр, үзләре генә яшь булсалар да, менә шундый биючеләрне, аннары бик күп кенә менә бөтен яклап танылган, төрле өлкәләрдә танылган яшьләрне чакырабыз һәм, әлбәттә, яшүсмерләр Киләләр, бер нәрсә белмичә киләләр бу кеше турында. Аннан соң соңыннан, карагыз әле, менә шундый кеше бар икән, яшь кеше, мин бит анага тартылырга тиеш, мин бит аның кебек булырга тиеш, бу бит инде татар яшьләре, мәсәлән, ни өчен әле мин алардан үрнәк алмаска дигән фикерләр без ишетә башладык, әйме? Һәм алар бит белмиләр күбесе, мәсәлән, татар яшьләре нинди икәнен, нинди урыннар алганнар, нинди үзләрен күрсәткәннәр, мәсәлән. Шул калеб тапшу аша да җәлеп итәбез. Аннары соң безнең Яшьләрне тагын ничек җәлеп итеп була инде? Төрле акцияләр без оештырабыз инде, төрле бәйрәмнәр оештырырга тырышабыз алар өчен. Аннары соң безнең, әлбәттә инде, хәзер тормышыбыз бит инде телефонда, үзегез беләсез, яшьләрнеке дә, олыларныкы да, барсын, барысыныкы да инде. Безнең менә беренче май көнне, май безнең бик күренек, безгә шатлыклы ай булды. Беренче май көнне безнең Android-та мобиль кушымтабыз барлыкка килде. Тиздән ул айфоннарда да булачак, Алла теләсә. Менә бит ничек. Һәм ачабыз да э, безнең э, э, үзебезнең телефонны, әйе, телефонны һәм шулай ук төрле гаджетларны ачабыз да, безнең Шаян ТВ.ру килеп чыга. Безнең мобиль кушымтабыз бар. Шаян ТВ дип тора. Шаян ТВ ачабыз да карыйбыз. Чөнки без әйе, нидер тапшуны мин өйдә карый башлаганмын икән инде, мин аны дәвам итә алам. Каядыр барганда, мәсәлән, дип әйтүем инде, Шаян ТВ 24 сәгать эшли һәм аны 24 сәгать дәвамында карарга мөмкинлек бар хәзер бездә. Үзеңә нинди теләгән вакыт бар, үзеңә нинди теләгән тапшыру бар. Әйе. Теләсә кайсын карарга мөмкин. Әйе, карарга мөмкин. Рамилә, менә бу инде хәзер шушы ярты ел эчендә башкарылган моның исәбе-хисабы юк бу эшнең, әйе бит? Ләкин бу эш тормышка ашты. Шаян ТВ эшли башлады. Сез әйткәнчә, 24 сәгать без аны карый алабыз. Дөньяның теләсә кайсы почмагында яшәгән татар баласы шунда кереп үзенең туган телендә теләсә нинди тапшыруны, үз яшенә туры килгән тапшыруны карый ала. Бу бар да әйбәт. Киләчәккә планнар. Киләчәккә планнар, әлбәттә инде, менә безнең үзебезнең Шаян ТВ бер генә студия булып калмасын инде. Менә безнең үзебезнең хәзер үзебезнең студия бар бит инде, әйме, студиядә безнең бик матур Яхшы җиһазлар белән җиһазландырылган, бөтен әйбер яңа бездә, рәхәт шундый. Һәм без менә әлегә хәтле безнең ТНВ каналында балалар һәм яшьләрне үстерүче программалар бар бит инде, алар хәзер бөтенесе дә Шаян ТВга күчте. Ә шушы Шаян ТВ, ТНВ каналлары өчен ТНВ Планета, ТНВ каналлары өчен бер зур мәктәп булсын иде, әйме. Без әлегә хәтле без әле алып баручыларны, журналистларны тәрбияли идек. Ә менә Шаян ТВ каналының төп максаты ул әле ул милли кадрлар әзерләү, ул режиссерлар, тавыш режиссерлары, әйе, шулай ук безнең алып баручыларны һәм башка башка кадрларны, монтаж ясаучыларны әзерләүче бер мәйданчык булып торсын инде. Һәм безнең киләчәктә без менә балалар студияләрен ачмакчы булабыз төрле мәктәпләрдә. Мәсәлән, Казанда яшәүче балалар өчен Казанда, Арчада икән, Арчада, мәсәлән, төрле районнарда үзебезнең филиалларны булдырасыбыз килә. Хәзер бит инде фотокамералар да бар, бик күп мөмкинлекләр бит инде балаларга бар. Алар безгә үзләренең нәрс, ничек яшәгәннәрен хәзер төшереп, күп, күбесе төшереп ясап җибәрәләр, әйме. Шундый блогерлар бар бит инде хәзер безнең, әйме. Шундый мөмкинлекләр безгә бик күп. Менә шул мөмкинлекләрне вакытында татар милләте өчен кулланып каласы килә һәм Шаян ТВны үстерәсе килә. Бүгенге көндә Шаян ТВ ул безнең күңел халәтебез, Шаян ТВ ул безнең максатыбыз, Шаян ТВ ул безнең бәхетебез дисәк тә, без ялгышмабыз. Һәм мин шуны да өстәп куер идем, бу безнең татар балалары өчен бер маяк булып тора. Әйе. Һәм менә шушы маякка карап, алар киләчәктә үзебезнең туган телебезне яратып үссеннәр иде һәм ниндидер менә бу борчулар, э, безнең балаларыбыз татарча сөйләшми дигән борчулар бетсен иде. Татар телебез бетми, әлбәттә. Менә шушындый Шаян ТВ кебек канал булганда һәм анда балалар өчен янып яшәүче сезнең кебек кешеләр булганда һәм яшьләр булганда. Мин сезгә уңышлар телим. Рәхмәт. Шаян ТВ озын гомерле һәм гомумән алга таба баручы канал булсын иде. Әлбәттә инде ул Шаян ТВ туган тел, ана теле ачкычы булсын киләчәктә дә шулай. Хөрмәтле милләттәшләребез! Сез Дөнья студиясендә Кунак бар тапшыруын карадыгыз. Бүген безнең кунагыбыз Шаян ТВ каналының башкарма директоры, баш мөхәррире Рамилә Сәхәбетдинова иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Шаян ТВ карагыз һәм балаларыгызга туган телебездә сөйләшү, туган телебездә яхшы, тәртипле, әйбәт тапшырулар карау мөмкинлеген тудырыгыз.